телефоннан әңгәмә алам. Алар шушы ямьле костюмнары белән русча әйткәндә әрекка, татарча заманча шалкан әкиятен куйдылар. Сезнең кәефләрегез ничек? Keyifler şer. Sizning boshqa turli saylollarınız var idimi? Boshqa turli выборларыгыз дисәк дөресрәк буладыр. Boshqa әкиятләр сайлау. Bizga endi nechga aytirga shushi sholqan әкиятында заманча шалкан әкиятка токталдык. Bizga endi иштәлеге кыска булуына карамастан бик ошады. Балаларга инде тоже бик ошады. Бергә инде biz bu әкиятны башкарып чыгарга шәршәмбе среда көнне без инде куярга әзер. Балаларның кәефләре шәп. Монда инде күп кешеләр катнаша. Алар исә яхшы булырга тиеш. Siz шушы рольләрне ничек бүлдегез? Рольләрне инде балаларның сәләтләренә карабрак бүленде. Алар инде барысы да яхшы укыйлар мәктәптә, классларында. Кызлар күбрәк, конечно. Аларның укытучылары Ания Хасибовна, аларны бер йодрык итеп, бер команда итеп тота, бик яхшы тырышып укыйлар. Шушыннан инде менә ул киләчәккә дә аларга уйланырга, адым ясарга бик зур этәргеч булып тора инде бу тамаша. Мин карап торам, сез инде бүген үк уже театрга әзерсез. Костюмнарыгызны кайдан алдыгыз? Костюмнарга килгәндә инде мин инде бабай ролен башкарам. Гадәти өйдә булган киемнәр, шуннардан инде бабай костюмын ясарга тырыштым. Сезнең монда үзегезнең кызыгыз да катнаша? Әйе, минем төпчек кызым Адилә, ул тоже катнаша. Костюмнары тоже массовкада бик матур. Алар исә яхшы булырга тиеш. Яхшы теләкләре бар. Шул. Рәхмәт сезгә шул зур әңгәмәгез өчен. Мин сезгә уңышлар телим. Шәршәмбе көнне сезнең театрыгызны карап, сезгә клуб итеп кул чабырбыз. Sizga рәхмәт әңгәмәгез өчен. Киләсе очрашуларга кадәр. Сау булыгыз.